Xeyirli kun. 2018 yılını үткәреләчәк Сабан туйларына багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең кунакларыбыз Бүтән дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров, Мәдәният министрлыгының республика традицион мәдәниятне үстерү үзәге җитәкчесе Фәнзилә Хаким кызы Җәүһәрова, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре һәм спорт министрының беренче урынбасары Шәйхетдинов Халил Хамид улы. Безнең онлайн трансляция бара. Онлайн трансляция вакытында шулай ук сорауларыгызны юллый аласыз. Безнең телефоныбыз 8-927-037-91-10. Беренче сораубыз Данис әфәнде сезгә. Менә быелгы Сабан туйларының үзенчәлекле якларын әйтеп китсәгез иде. Менә ничә безнең рәсми Сабан туй булачак, ничә кеше катнашуы планлаштырыла шул хакта. Xeyirli kun, hörmətli matbuat konferensiyasында qatnaşучылар. Иң беренче әйтәсе килә, шунысы куанычлы, ниһаять безнең татар төбәкләрендә менә шушы чит илләрдә дә Сабан туйларын уздырган вакытта да, Татарстан районнарында Сабан туйларын уздырган вакытта да без Рамазан айы икәнлеген истә тотып, безнең вакытларның билгеләнүе шуның белән дә бәйле. Шуңа күрә менә майның 14-нән 15-нән июньнең 15-нә хәтле безнең Сабан туй уздырылмайды. Бу бик куанычлы хәл. Беренчедән халыкның татар җәмәгатьчелегенең генә түгел, гомумән барлыкны бу Сабан туйны оештыручылар тарафыннан да никадәр милли тормыш белән динне үреп барылуы турында матур бер күренеш буларак бара. Шуңа күрә без алга таба да шушы Сабан туйларны хәрәмсез үткәрү буенча хәрәм итләр булмаган менә төрле сатуда менә шул буенча да эшчәнлек алып барабыз. Менә саннар буенча әйткән вакытта без Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы белән бергә оештырабыз. Бүгенге көндә безнең 58 төбәктә һәм 30 чит илдә Сабан туйлары уздырыла. Әгәр дә ул рәсми сан икән, безнең менә татар оешмалары татар төбәкләрендәге татарлар яшәгән төбәкләрдә һәм чит илләрдә алар Мәдәният министрлыгы һәм Дөнья татар конгрессына үзләренең шушы гаризаларын язалар, заявкалар бирәләр, көннәр билгеләнә һәм бүгенге көндә менә Мәдәният министрлыгы биргән сан ул 355, ул безнең 272 Сабан туй Россия Федерациясе төбәкләрендә, 83 Сабан туй 30 чит илдә. Әлбәттә бу рәсми сан, булай Сабан туйларының санының меңләгән. Бу нинди Сабан туйлар турында сүз бара? Айрым статуска ия булган Сабан туйлар саны. Монда һәрбер шушы заявка нигезендә татар оешмасына, шушы татарлар яшәгән төбәкләргә һәм чит илләргә татар сәнгать әһелләрен, артистларны җибәрү һәм һәрбер Татарстан районы буенча һәрбер Татарстан районы айрым бер кетелә, айрым бер төбәккә. Менә айрым кыскача гына айрым статуска ия булган Сабан туйлар турында әйтеп узасым килә. Ул беренчедән безнең менә быел 25-нче мәртәбә уздырыла, ләкин аның җирлеге үзгәрде. Ул 17 июнь көнне без Алтай краенда 25-нче мәртәбә Сабан туй уздырабыз. Аның җирлеге Бирюзовый Катюн елгасы яр буенда урнашачак. Ул айрым Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов күрсәтмәсе нигезендә бу Сабан туй уздырыла. Анда безнең төбәк-ара статуста ул Кемерово, Томск, Омск, Тыва һәм хәтта Казахстаннан да Семипалатинск, Павлодар, Усть-Каменогорск шәһәрләреннән киләчәкләр. 23 июнь шулай ук яңа проект узган елны гына башланып киткән безнең Ыкбуй авыллары Сабан туе. Узган елны ул Башкортстанның Төмәнәк авылында узган иде. Безнең татар авылларын саклау ассоциациясының рәисе Фәнир Галимов оештырып җибәрде аның инициативасы белән. Быел инде ул Азнакай районында узачак Ыкбуй авыллары Сабан туе. Анда Татарстан, Башкортстан, Оренбург өлкәләреннән катнашачаклар. Һәм әлбәттә инде безнең быел 18-нче мәртәбә уздырыла торган федераль Сабан туй ул Чувашиянең Чабаксар шәһәрендә 7 июль көнне 2 көн рәттән уздырыла 6-7-се. Ни өчен? Чөнки алдагы көндә без татар сәнгать әһелләренең концерты белән башлап җибәрәбез. 6-се шул концерт, 7-се үзе бер Сабан туй. Безнең 9-нчы мәртәбә уздырыла Курган өлкәсенең Әлмән районында Бүтән Россия авыллар Сабан туе.
Ул безнең 14 июльгә билгеләнгән, концерты белән 13 июль белән була. Шулай ук Казахстанда республика күләмендә һәр ел уздырыла. Быел ул Кызыларда шәһәренә билгеләнде, сентябрь аенда планлаштырыла. Безнең үзебезнең Мәдәният министрлыгы белән бергә төзегән график бар. Шушы график нигезендә ул сабантуйлар алып барыла. Бер сабантуй да игътибарсыз калмый. Чөнки әгәр дә без үзебезнең милли бәйрәмебезне күрсәтәсебез килә икән, аның үзенә күрә бер 1000 төрле бизәкләре бар, орнаментлары бар, аның үзенең гореф-гадәтләре бар, аның йоласы бар, аның һәрбер сабантуйын үткәрүнең тәртибе бар. Булай гына сабантуй уздырдым дип кенә кайдыр бер чыгып, ниндидер бер бәйрәм ясау гына түгел. Аны әле Фәнзә Хәкимов аерым әйтер. Без һәр елны менә апрель аенда чит илләрдән һәм безнең татарлар яшәгән Россия Федерация төбәкләреннән үзебезнең шушы сабантуйларны уздыручы режиссерларны, оештыручыларны чакырып аерым курслар уздырабыз. Һәм менә сабантуй турында әгәр дә эштәп әйтсәм, тагын безнең әлбәттә инде ул Казандагы 23 июнь көне уздырыла торган һәм Татарстан районнарында 16-17-се. Һәм 2 елга бер уздырыла безнең Европа сабантуе. Европа сабантуе 2 елга бер уздырганга күрә, ул менә киләсе елга Эстониядагы Таллин шәһәрендә уздырыла. Быел инде ул бөтен Эстония сабантуе уздырылды май аенда. Коклыярва шәһәрендә. Аерым бер сабантуй бар безнең Җәлил хәзрәт Фазлыев һәм Балтач муниципаль районы бергә уздыра торган республика күләмендә балалар сабантуе Бурбашта. Ул инде шулай ук июльдә билгеләнгән аның вакыты. Мин кыскача гына әйткән вакытта менә шулар әле дәвам иттербез конференцияны. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, Хәлил Хәмитовичның сәгать 2-дә булачак утырышта катнашасы бар. Шуңа күрә хәзер сүзне аңа бирәбез һәм аңа булган сорауларыгызны да юлласагыз иде. Хәлил Хәмитович, сезгә сорау, менә бу безнең милли көрәшебез турында иде. Сабантуйның бит инде йөзе безнең милли көрәшебез. Сабантуйларны популярлаштыру һәм киресенчә милли көрәшне популярлаштыруда менә бу бәйрәм һәм милли көрәшебез ни дәрәҗәдә әһәмияткә ия, бер-берсе белән ни дәрәҗәдә бәйле алар? Хәерле көн, мөхтәрәм безнең журналистларыбыз, безнең тыңлаучылар. Сабантуйларга килгәндә, дөресендә инде сабантуйларның иң үзәгендә безнең милли көрәш булып тора. Һәм ат чабышы дейбез инде без. Соңгы елларда безнең көрәшебез үсә. Татарстан күләмендә генә түгел, Россия төбәкләрендә белгеле сабантуй безнең көрәшне популярлаштыру, үстерү өчен бик зур этәргеч куя. Чөнки инде сабантуйда үз авылында батыр калган, үз районында, шәһәрдә батыр калган егетебез, ул зур шәхес буларак, ихтирамга лаеклы бер пәһлеван булып, киләсе сабантуйга кадәр ул безнең авылның һәм диннең йөзе кашылып тора, онда батыр калган кешеләр. Ярышларга килгәндә безнең анда менә 7000-дән артык көрәшче катнаша, чөнки безнең хәзер республика ярышларында гына инде сайлап алганнан соң да 500-дән артык көрәшче килә республика ярышларында. Көрәшчеләребез Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh бик күп. Моңа инде тәрбиячесе безнең спорт мәктәпләрендә көрәш секцияләре булу, отделениялар булу, районнарда, соңгы елларда инде безнең көрәш федерациясе җитәкчесе республикабызның Марат Гудович җитәкчелегендәге команданың хезмәте белән районнарда бик күп көрәш киләмнәре булдырылды, көрәш секцияләре. Мин инде сабантуйларга кайткач күрәм безнең яшел кызыл футбол кигән егетләребезне, алар күрсәтеп тора инде, алар районның җыелма командасына кергән егетләребез дип. Ярышларда катнашкан егетләр икәнен күренеп тора. Соңгы вакытларда менә инде безнең Мингәр авылында үтә торган сабантуйда узган елда дөнья кубогы үткәрелде. Быел инде безнең дөнья чемпионаты үткәреләчәк көрәш буенча. Анда безнең 42 илдән 200-дән артык көрәшче килүе көтелә. Бигрәк тә инде анда безнең беренче тапкыр менә монда Германия, Латвия, Америка вәкилләре дә чыгыш ясаячак. Безнең инде көрәшләр булачак 7 үлчәү категориясында 65, 70, 75, 80, 85, 100 һәм 130 килограммга кадәр безнең Россиянең җыелма командасына Татарстан көрәшләрдә чыгыш ясый. Менә шундый кызыклы сабантуй белән бергә әле дөнья беренчекләрдә көтелә. Аннан соң инде безнең бик кызыклы уза Мамадыш районының Җири авылында сабантуй, анда шулай зур бүләкләр, машиналар белән батырларга
Һәм инде безнең бөтен ярышларны тәмамлап торучы батырларның батырлары менә узган елны җыелды. Инде без аны элек ул Теләче районында бар, Петровский поселогында, анда көрәшчеләр бүләге өчен даже көрәшергә килмиләр. Үзара иң көчле елның көрәшчесен билгеләргә җыела торган урын иде. Хәзер инде ул урынны алмаштыра Биектау районы, Иске Казан түгәрәк уен дип атала ул безнең. Менә 2нче ел рәттән быел үткәрелә җыелыша. Анда безнең шулай Дүрт авылында 60, 80, 100 һәм 100дән югары үлчәү иң көчле батырларны һәм инде монда без көрәшчеләр үзебез җыелышып район белән берлектә баш батырга машина куелачак. Шулай ук мин ышанам, инде кызыклы була. Анда инде без Рөстәм Галиевич анда көрәшчеләргә аерым шатер куеп, ниндер көрәшчеләр белән җыелу, очрашу урында булып тора. Ул бер ниндер шундый күңелле. Мин даже Сабантуйны көрәштән башка күз алдына китерә алмыйм. Инде ул безнең балалар көрәшеннән башланып китә һәрбер районда, андары өлкәннәр, ветераннар көрәше. Шуңа күрә мин ышанам, менә бу көрәшнең Сабантуйда инде безнең нидә генә түгел, Россия күләмендә чит илләрдә дә үткәрелүе безнең көрәшне пропаганда ясый дип әйтәсем килә. Чөнки менә бу төрле регионнардан, төрле илләрдән запрослар бар. Без менә Швейцариягә җибәрәбез көрәшчеләрне, судьяларны. Без анда безнең көрәшчеләр җиңеп кайтсын түгел, халыкны көрәшкә тартып, көрәш приемнарын күрсәтеп, кагыйдәләрен өйрәтеп, менә көрәшне җәелдерү йөзеннән дә ул Сабантуйларга җибәрәбез. Рәхмәт. Хәлил Хәмитовичка сораулар бармы? Рәхмәт. Хәерле көн. Хәлил Хәмитович, сезгә шундый сорау, менә көрәшне популярлаштыру өчен Сабантуйлар белән берәр ничек кулланып калырга уйлыйсызмы? Бәлки берәр нәрсә эшләп буладыр, менә көрәшне Сабантуйларда ничек популярлаштырырга? Гомумән безнең көрәшне популярлаштыру буенча соңгы вакытларда берничә киңәшмәдә үткәрдек, очрашу да. Мине борчый инде Сабантуйларда халык килә, халык була, карый. Мин борчый бигрәк тә республика күләмендә ярышлар үткәргәндә безнең залларга әле халык тамашачылар әз килә. Билгеле, монда безнең инде тамашачыга җиткермәүдер, кайсы вакытта нинди ярыш була, нинди, мин әйтмәсәм, безнең көрәш кызыксыз дип бүтән көрәш төрләрендә мин карыйм. Менә дзюдода, самбо, ирекле көрәшләрендә безнең көрәш кызыклырак та, динамичнерак дип әйтәсем килә. Ләкин әле безнең кеше җитми. Инде безнең менә яңа проект Манзара спорт һәм музыкаль премиясе үткәрдек узган елны пирамидада. Инде без хәзер киләсе ел Алла бирсә 2019 елның 19 январында Серикта үткәрергә җыелабыз. Анда инде безнең Татарстан күләмендә генә түгел, Россия һәм инде бүтән безнең соңгы илләреннән чакырып, анда Кыргызстаннан, Түркменстан, Үзбекстан, Монголия бүтән илләрдән чакырып, инде кайда көрәшләр бар, ул илләрнең батырларын, ул гына батырларны түгел, бүтән көрәш төрләрендә, самбо, дзюдо көрәшләрендә чакырып, аларны әзерләп, инде менә шоу нигезендә планлаштырабыз. Инде тамашачыларга да билет сатып, ул билетка лотереяга машина куеп, менә шундый зур, бу беренчедән безнең көрәшне таныту, күрсәтү. Менә инде хәзер кемнәр дөнья беренче генә килә, анда инде кеше көрәшләрен сайлап алып, аларны шулай ук чакырып, чакырулар җибәреп, менә инде ул эшне башкарабыз без. Бүгенге көннән үк оештыру комитеты ясап, бу менә Сабантуй беренчедән беренче этәргеч була, менә шундый премияләр, шундый бәйгеләр, шундый турнирлар, мин ышанам, безнең татарча көрәшне тагын да бүтән югарырак уровеньга күтәрергә. Узган елның менә бөтен һәрбер районның батырлары җыелган иде. Бәлки моның кагыйдәләрен дә үзгәртергә кыска гына вакытта билләрне сразу бәйләп, сүгүләренең кызыклы булсын өчен тамашачыга аны инде төрле концерт номерлары белән, безнең сәнгать әһелләре белән аралаштырып, шундый матур кичә тамаша оештырырга планлаштырабыз. Мин ышанам, менә бу барысы да алар инде безнең көрәшне танытуга. Мин монда сорыйм инде журналистларга да, сезгә генә инде Акбарс командасы, Рубин командаларын язмаска, менә көрәшчеләрне аларның көн күрешләрендә инде соңгы вакытта мин сөендерә, төрле безнең электрон шелтәрләр аркылы хәзер Instagram бик популярлашты. Анда менә әле карап торам, Булат Мусин анда, Ринас Калимуллиннар төрле киемнәрдә, төрле формаларда үзләре ничек тренировкалар алып баралар, ничек яшәешле, менә шундый кызыклы алып бара. Менә без аларны хәзер бездә IT технология дибез, бөтен илләрендә кулланырга тиеш.
Безнең үзебезнең шелтәре булырга тиеш. Безнең инде бәләкәй балалардан башлап, мәктәп яшендәге булышты. Өлкән ветеринарның инде безнең үзебезнең сет һәм ул кешеләрнең алар белән контакт булырга, элемтәдә булырга тиешбез. Без инде бер кнопка гына басып, әйтергә тиеш иртәгә или бу атназагында көрәш сараенда көрәш була. Һәр берсе сымыс расыл калса, әйтик безнең 50 мең кеше менә сымыс расыл бер кнопкага басып кына. Безнең 5 мең генә килсә дә сөйнән кемдер көндәлек эш белән чыгып йөреп уныта республика белән миңа кайбер кешеләр әйтә, белми калдык, димәдем, мин сорыйм, ник килмәдегез көрәшкә? Шундый кызык булды көрәш дип. Алар әйтәләр, белмичә калдык дип. Менә бу эшләрне сезнең белән бергә эшлисе бар. Мин көрәшчеләр һәр бер чавырлыгында бүген республика беренчелегендә алганда 10-12 көрәшче бар. Һәр бер санның беренче уенга лаеклы. Көрәш билгеле үзгәрде. Элек Сабантуйда инде безнең беләдерик, бүтән кеше кереп көрәшә, хәзер инде бүген хәле булмаганы башта карап тора, бер штаб корылына, аннан соң гына көрәш. Чөнки инде бүген Сабантуйларда да әйтәсем килә, күбесе ел дәврендә профессиональ шөгыльләнгән көрәшчеләр катнаша. Ветеран арасында элек бәлким теге самородоклар гына дип әйтәсем килә инде. Бүгенге көндә инде хәзер көрәш менә шундый үзгәреп бара. Рәхмәт, сорауларыгыз бармы? Халил Хамитович, бер сорау бар иде сезгә, менә сезнең шәхси фикерегез кызыксындыра. Менә бездә бит инде хәзер кайбер Сабантуйларында хатын-кызлар көрәше дигән әйбер кирип китте. Сезнең шәхси фикерегез кызык иде. Сез ничек карыйсыз моңа? Бу катлаулы сорау, хатын-кызлар безнең шөгыльләнергә тиеш нәфис гимнастика буенча, нәфис гимнастика, фигуралашу, йөзәргә, бүтән менә волейбол, җиңел уеннар. Хатын-кызларга мин инде министрлыкта спортка җавап бирә торган шәхес буларак аны әйтергә тиеш түгел, ләкин мин үзем инде өнә бетермим. Менә бүген хатын-кызларның бокс ярышларында катнашуны, бокс белән шөгыльләнүләрен, авыр атлетика белән шөгыльләнүләрен, көрәш төрләре белән минемчә фикерем бар, олимпия төрләре сүздә юк, шәхес буенча. Мин сүздә юк, мин төрлечә уйланам. Сәхнәгә менә бер елны күңелгә кереп калды. Без инде балалар арасында 12 һәр елны безнең талантлар яшьләр арасында тәбриклибез. Шунда сәхнәгә чакырып чыгардылар. Дөнья чемпионы гер күтәрү буенча шул авылдан шул дип. Сүздә юк. Ул кыз бала инде авылда таныла, ул спорт трены барбыр да нәфис кыз сәхнәгә чыга гер күтәрү буенча. Бәлкем ул спорт төрләре ул хатын-кызларга инде авыррак һәм мин килешеп бетмидер дип әйтәм. Ләкин инде мин инде бу өлкәдә җавап бирүче шәхес буларак, миңа алай әйтергә ярамый. Бу минем зам министры фикере түгел, ә менә шәхси мин әти буларак, ир егет буларак ул фикерне минем менә бу шул фикерем. Ул килгәндә шуңа күрә инде хатын-кызларны чыгарып, алар төрлечә кеше көлә, шоу, алар мин аңлыйм. Бүгенге көндә ирекле көрәш белән шөгыльләнәләр, алар инде специальный әзерлек үзалар, алар кагыйдәсен белә. Монда мәйданга чыгаралар да хатын-кызларны, кайсы кулга сөлге тотасын белми, травмаларга может әзерлек түгел, төрле киемнән чыга, кайсыдыр трико белән чыга, кайсы киеме дә кызык түгел. Мин шуңа күрә инде ул ничектер кешегә кызык мәзәк булсын өчен генә менә уздыру мин дөрес дип санамыйм. Бар безнең Билбау көрәше Барбана пояса. Анда инде хатын-кызлар, аларның киемнәре кеше алдында чыкканда килешә, аларның әзерлеге бар. Ансы инде икенче, бу Сабантуйга чыгарып, төрле күлмәк кием белән кайсы кулга сөгет та белмичә, ул бит травма алса бит кемдер кызы, әнисе, баласы, менә ул шуңа күрә мин ул фикерне бәк өнә бетермим. Рәхмәт. Халил Хамитовичка сорауларыгыз булмаса. Салава Закеевич меня не поддержит, он Ауткаря тоже, наверное, не поддержит, но меня спикер. Рәхмәт. Без сезне җибәрәбез. Рәхмәт сезгә. Фәнзилә Хәкимова, сезгә киләсе сорау сезгә иде. Менә хәзер бит инде Сабантуйларның милли йөзен саклау турында фикерегез ништәс килгән иде сезнең? Хәзер бит инде кайбер җирләрдә Сабантуйлар уза, алар теге шоу кебек, төрле спорт уеннары белән
Сез ничек уйлыйсыз, бу булырга тиешмәнендидер үзгәрешләр шул ук, мәсәлән, хатын-кыз көрәшендә бәлки, әллә Сабантуй ул безнең милли йөзебезне сакларга тиешме? Рәхмәт. Әлбәттә, Сабантуй турында сүз кузгаткан вакытта без сезнең белән аңларга тиешбез, Сабантуйлар бик күп төрле. Сабантуй үзе төрле. Менә шушы төрлелекне аңлаганнан соң без ул Сабантуйларга бәйле эчтәлеккә кагылышлы яссылыкларны инде беркадәр сүтеп җыя алабыз. Күз алдыбызга гап-гади бер татар авылында, ул татар авылында күп дигәндә бүген көндә яшәп торучы каядыр 90 йорты бар, барлык халкы 200, ләкин ел саен Сабантуй үткәрәләр. Ул Сабантуйны үткәрүдә үзенең көчен сала инде булса бер эшмәкәргә яисә авылның фермеры. Әлбәттә, ул Сабантуйда ниндидер спорт ярышы да, ниндидер тагында өстәмә ниндидер кызыклар да, тамаша шоу-шулар да булмый. Аның иң үзенчәлеге ниндидер яңа дип әйтгәндә элементы ниндидә булса күренекле бер татар җырсын алып кайтып халыкка концерт бирү. Ул да булса була гадәттә Сабантуйдан соң кичкерәк мәйданда дип әйтик. Бу инде гади татар авыллары Сабантуйлары. Анда соңгы елларда менә без күзәтеп киләбез. Гомумән безнең хәтта Татарстанда да, әлбәттә, ул безне бик нык борчый. Татар авылларының бөтенесендә дә Сабантуйлар үткәрә дигән җөмләне әйтә алмыйбыз. Безнең 52%-тан артык Татарстандагы татар авылларында Сабантуйлар үткәрелми. Бу әлбәттә безне шактый борчый. Борчуның асылында әйтик, мәсәлән, кайбер районнарда инвесторы булган, фермеры булган, беркадәр кеше булган 14 авылга бер Сабантуй оештыралар. Ул менә Сабантуйның оештыруына кирәк булган чыгымнарны күтәрүгә мөнәсәбәтле. Ләкин шуның белән бергә параллель рәвештә безне бик сөендергән тагын бер үзенчәлекле, гаҗәп татарча бер күренеш бар. Авылның эшмәкәре, фермерлары бергәләп җыелып, авылда Сабантуй үткәрү теләге белән янып, Сабантуйларны үзләре үткәрәләр. Һәм гадәттә, гаҗәп кызыклы, әлеге Сабантуйлар указ буенча үткәрелә торган көннәрдә түгел. Чөнки менә бу эшмәкәрләрнең үзләренең бераз буш вакытлары булуы кирәк. Әгәр дә ул чәчүлек җирләре булса, чәчүлек эшләре бетерелеп, беркадәр дип әйтгәндә тырмалап та чыгып өлгергән булырга тиеш, аның үзенең мәшәкате бар. Яисә аның тагын бер зур сәбәбе шушы үзендә үткәргән Сабантуйга якын күрше-тирә авылларны да күпләп китерү һәм күршеләр белән бергә зур бәйрәм оештыру. Ягъни теге авылда да, бу авылда да Сабантуй булган көндә халык кемәтмеше үзенең бәләкәй генә җыелган, мөмкин булган Сабантуенда үткәрә. Менә бу Сабантуйлар менә бер төрле безнең традицион авылларыбызга бәйле Сабантуйның тулы комплексы белән, әлбәттә, Сабантуй мәйдан көне генә түгел, бирнә җыю, үзләренчә атлар, чабышлар үткәрү, көрәшчеләрен табу. Бу авыл Сабантуйлары бар, район Сабантуйлары бар, Казан шәһәре Сабантуе бар, шәһәрләребез Сабантуе һәм бар федераль дәрәҗәдә үткәрелә торган Данис Фанисович әйтә торган Сабантуйлар. Әгәр дә киләбез икән район Сабантуйларына, район Сабантуйлары бүген көндә ул катгый бер таләпкә утыртылган, билгеле бер вакыт аралыгында, аларның вакытлары бик шикләнгән. Сез аларны беләсез, мәсәлән, күп кенә район башлыклары Сабантуй вакытын сәгать 1:10-да башлыйсыз да 1:00 мәйданыгыз бушасын дигән җөмлә була. Әлбәттә, аның бар объектив сәбәпләре һәм аның бар субъектив сәбәпләре. Менә шушы Сабантуйларда без аңларга тиешбез, мондый район Сабантуйлары ул авыл Сабантуе түгел. Авыл Сабантуенда катнашучының төп мотивациясе, ягъни аның Сабантуйга кайту, Сабантуйда булу, Сабантуйда күрү мотивациясе һәрбер авыл кешесенең үзенеке. Кемдер классташлары белән очраша, кемдер киресенчә бүген мәктәпне бетергән, үзе мәктәп менә соңгы звонок чыгарылыш кичәсенә әзерләнәләр, шунда бер төркем үзара йөриләр. Кемдер киресенчә 40 елдан соң классташлары белән очраша. Кемнеңдер быел кияү буласы кызы егетен алып кайткан, аны бит авыл белән таныштырырга кирәк. Киресенчә менә 2 ай элек кенә кызы кияүгә чыккан, инде кияү статусында авылга яңа авыл кешесе кайткан. Яисә шушы кызны әле генә килен иткәннәр дә, менә авылның кызын күрше авылга килен иткәннәр дә, 2 авыл хәзер
яңа киленне бәйле, кем яңа гаиләне берләштерә, кемнеңдер оныгы туган, һәрбер авыл кешесенең Сабантуйда катнашуының мотивациясе, танышу, аралашу, күрешү. Менә булар барысы да шушауга гади безнең элек-электәннән әйтеп килә торган Сабантуй мәйданында башкарыла торган халыкның эчтәлегенә, мәненә, мәгънәсенә салынган гамәлләр. Әлбәттә, аларда инде төп дип әйтәбез инде. Җайлы булган, җиңел булган, бик ул кадәр зур чыгымнар тотмый торган традицион Сабантуй мәйданнары, бәйгеләре, бүләкне алар җыялар бирнәләр белән, һәм инде бер кадәр мәйданны киләү, тавышны киләү, электр чыбыгын сузу, артистлар чакыру һәм башка менә шушындый мәшәкатьле акчалы эшләрне, шушларын бөтенесен бергәләп инде алар үзләре исәп-хисабын тоталар. Район Сабантуена киләбез икән, беренче чиратта аңларга тиешбез конгломерат. Монда мотивация бөтенләй башка. Монда инде тегене күрү, шуны күрү дигән мәсьәлә ул бик шартлы. Алар кайтты микән, булар кайтты микән дигән җөмлә ул инде мотивация юкка чыгарыла. Шуңа күрә менә мондый зур Сабантуйларда тамаша ул әлбәттә бер кадәр өстенлек итә башлый. Ничек кенә булмасын, Сабантуй бәйгеләре без беренче чиратта көрәш дибез, ат чабышы дибез. Алар бер кадәр тамаша, аларны карыйлар. Һәм инде менә әлегенә спорт яшьләр һәм спорт министр урынбасары дип әйтегәндә аның фикерләренә кушылып, күп кенә районнарда хәтта үзләренең мәсәлән, ул да җитеп бетми торгандыр, районның үзенең иң атаклы көрәшчесен анда ул кадәр белеп тә бетермиләр. Һәм инде анда үзара кара моннан килгән икән, моның кайсысы безнеке, бу безнекеме? Булса кайсан каян килгән, ул шул райондагы менә шушының белән Сабантуйның нидер бер төрле көрәшкә мөнәсәбәтле дип әйтгәндә тамашасы да оештырыла, ләкин ул ни дәрәҗәдә оештырыла торгандыр. Ләкин ничек кенә булмасын, менә бер төрле тамаша белән һәм шул ук вакытта без инде беләбез спорт өлешенә, көрәш инде ул спорт төре. Яшерен батырын түгел, ул инде чын мәгънәсендә спорт төре. Шуңа күрә анда теләсә кемне минем көрәшәсем килә дип, анда инде кагыйдәләр белмичә кирип булмый. Һәм инде менә спорт төренә мөнәсәбәтле спорт комитеты параллель рәвештә тегендә волейбол мәйданы оештыра. Кемнәрдер шушында волейбол, кемдер шушыны карап тора, кемгәдер көрәш кызык түгел. Шушында мини-футбол үткәрәләр тегендә, кемдер менә шушында монсын карап тора. Бу әлеге дә баягы Сабантуй мәйданын тамаша буларак кына күзаллауга бәйле. Ягъни бүген көндә район Сабантуйларының иң зур проблемасы без Сабантуй карарга дигән килгән кешегә мөмкин кадәр табигый, рәхәтләнеп катнашырга мөмкин булган Сабантуй бәйгеләрендә катнашу форматларын тотып бетерә алмыйбыз. Әйтгәндә, теге пишмакта нәрсәдер эшлиләр дә, шунда шушны эшләп алалар да, күрсәттеләр дә, карыйсын сәгать ярымнан соң инде ул бәйге мәйданы тукталган. Әйтик, иң төп эшли торган һәм иң күп эшли торган мәйданнарның берсе ул балалар мәйданнары. Без үзебезнең Сабантуйларга мөнәсәбәт укулар үткәрү процессларыбызда һәр даим әйтеп торабыз. Бәйгеләр алар мәйдан уртасында булырга тиеш тамашалы бәйгеләр, ләкин капчык сугыш, гыр күтәрү, шул ук вакытта шүлмәк вату, алар булырга тиешләр аерым. 10-нан алып 11 сәгать 1-гә кадәр Сабантуйлар үтә икән, 10-нан алып сәгать 1-гә кадәр әлеге мәйданнар эшләргә тиешләр. Теләге булган теләсә кем анда килеп үзенең бүләген алу һәм шуның белән сөенеп кайтып китү, ул бүләкне алуына анасы да, баласы да, димәк, балалар мәйданнары аерым, үсмерләр өчен аерым. Менә монда әбиләр, апалар өчен шулай ук аерым. Хәзер әбиләр, апалар да, бабайлар да шактый, бигрәк тә әбиләр актив. Менә ул мәйданнарны шулай эшләү бүген көндә мәслихәт. Бу инде район Сабантуйларына кагыла. Федераль Сабантуйлар турында сүз кузгатабыз икән, федераль Сабантуйларның максатлары шактый үзгә. Төп максатларның берсе татар милләтен консолидацияләү. Федераль Сабантуй булган төбәктә, монда шулай ук Россия гражданнары, татарлар яши. Бүген татар халкы үзенең милли йортына, шәһәрдә, төбәктә яшәгән теләсә кайсы, теләге булган теләсә кайсы милләт һәм конфессия вәкилен үзенең татар йортына чакыра. Шуңа күрә анда татар сувениры, татар ашлары, татар фермерлары, татар җыры, татар көйе, татар артисты, татар биюе, алар шулай ук әйдәп торалар. Шулай бит, Данис Фанисович. Чөнки бүген без әйтгәндә бөтенләй Россиянең
көнбатышына, то есть бу очракта көнчыгышына яисә көнбатышында татарныкы компактлы яшәүче татарлар төбәге булмаган бөтенләй башка әйтик шәһәрдә үткәрәбез икән, ул булырга мөмкин. Мурманск шәһәрендә төньякта урнашкан, анда татар йортына татарны чакырабыз. Анда инде димәк чыгымнар да башка, анда максат та башка. Һәм андай безнең президентыбызның баруы да татарларны шушы төбәктә яшәү мөмкинлекләрен, татарлыкларын, телләрен саклауга мөнәсәбәтле килешүләргә үзгәрешләр кертелә, яңа килешүләр төзелә, яңа ниндидер мәдәни һәм икътисади проектларга юллар салына. Мәсәлән, менә быел 6 айда шулай мин белүемчә президент җыена һәм ул бик глобаль, гомум төрки дип әйтик инде бишеккә мөнәсәбәтле, төркиләрне туплый торган бишеккә мөнәсәбәтле фәнни һәм мәдәни икътисади зур бер проект белән бара Татарстан бу регионда. Шуңа күрә федераль сабантуйларны мин беләм еш кына аларны сүгәләр, шуның кадәр акча түгелә диләр, ләкин аларның максаты менә үзгә һәм ул бүтән төрле. Шул ук вакытта без беләбез, алардан тыш федераль үткәрелә торган сабантуйлардан тыш, ул Россия, бөтен Россия күләм авыл сабантуйлары булсын, яисә әйтик менә безнең хәзер регион ара сабантуйларыбыз булсын, алардан тыш бик күп кенә регионнарда шулай ук үзләренең регион сабантуйлары үткәрәләр. Регион сабантуе бу үзенең сабантуенда тагын без татарлар, без исән, без көчле, без булдырабыз дигән җөмләне үзләренең сабантуйларында сөйлиләр. Һәм алар гаҗәп кызыклы, шактый табигый үтәләр. Безнең төп максатыбыз бу сабантуйларда сабантуйның йөзек каршы булган бәйгеләрне саклау, ягъни көрәш мөмкин икән көрәшне оештыру, һәм ул көрәшне кагыйдәләр белән оештыру, таләпләргә туры китереп оештыру, милли орнаментлар белән сабантуй мәйданын стильле итеп заманча бизәү, татар җырын, татар телен, татар текстларын, татар сүзен монда ишеттерү, рус телендә һәм татар телләрендә язу мөмкинлегебез монда бар, язу. Ике тел турында да, чөнки бу мәйданда тел саклау максатларында да без әлеге сабантуй бәйрәмнәрен үзенчәлекле, ләкин кирәкле һәм үтемле механизмнар дип саныйбыз. Менә аларның һәрберсенең аерымлыклары менә шушындый. Шушы аерымлыкларны аңлаганнан соң без сабантуйларыбызның төрле эчтәлектә, ләкин милли йөзле булуы турында сүз кузгата алабыз. Рәхмәт. Дәвам итәсем килә. Менә шактый гына сораулар бар. Ни өчен шушы аерым статус сабантуйларны аерым статусларга саласыз дип. Беренчедән әйтергә кирәк, төбәкләрдә һәм теге исә бу чит илдә татар сабантуен уздыру ул гадәти генә күренеш түгел. Һәрбер өлкәгә керер өчен беренчедән үзебезнең татар оешмасы никадәр югары дәрәҗәдә эшләвенең күренеше бу. Һәм рәсми хөкүмәт әгъзалары белән теге яисә бу төбәктәге хөкүмәт белән никадәр эшләүнең нәтиҗәсе ул. Бер өлкәдә мин әйтәсем килә, әлбәттә атлыгып торучы төбәкләр дә бар, ләкин без менә сайлаган вакытта беренче чиратта шушы яисә бу өлкәнең яисә чит илнең өлкә губернаторы булсынмы, башлыгы булсынмы, иң беренче безнең татар оешмасы җитәкчесе хөкүмәт белән бергә үзара сөйләшкәннән соң тәкъдим ителә безнең президентыбызга. Формулаша аерым делегация. Һәм менә бу федераль сабантуй, мин аның сезгә географиясын гына әйтәсе килә, чөнки менә якын арага киләләр дә, узаралар да китәләр дигән сүзләр булмасын өчен мин сезгә аның географиясын күрсәтәсе килә. Без аны Бөтен Татар конгрессы башкарма комитеты инициативасы белән башлап киттек. Менә 2001 елдан башлап уздырылып килә ул. Беренче санын Саратовта узды, аннан Тольятти шәһәрендә, Дмитровград өлкәсенең, Йошкар-Ола, Түбән Новгород, Саранск, Чиләбе, Астрахань өлкәсе, Ижевск шәһәрләре бу федераль сабантуй булгач, Ижевск, Екатеринбург, Владивосток, Төмән, Томск, Красноярск, Түбән Новгород, Астрахань өлкәсе шәһәре һәм инде менә быел без 18нче мәртәбә уздырабыз Чабаксарда. Бөтен Россия авыл сабантуе, аның исеме дә шуннан гыйбарәт. Без менә бүгенге көндә мониторинг ясалды, 4300 татар авылы бар Россия күләмендә. Әлбәттә аның 2000 ярымы Татарстанның үз эчендә. Ләкин менә бу без бит татар авылын саклау турында сүз алып барабыз. Татарстан күләмендәге авыллар гына түгел, татарлар яшәгән менә дигән үрнәккә алырлык авылларыбыз бар. Шыгырдан Тукай Урмай булсынмы, Әләзән булсынмы, Гали авылы булсынмы Самар өлкәсенең. Менә хәзер үсеп килә Башкортстанның Төмәнәк авыллары һәм калганы да. Ул процесс гадәти процесс кына түгел. Һәм ул берсе дә һавадан алынып эшләнми. Ул шушы системалы эшнең нәтиҗәсе булып тора. Без 2010 елдан башлап киткән идек Бөтен Россия авыл сабантуен.
10 елда безнең ул Самар өлкәсенең Әлки авылында узды, безнең Батыр районының Шыгырдан, Гали авылында, гафу итегез, Самар өлкәсенең Гали авылында, Шыгырданда, Чиләбе өлкәсенең Дубровка авылында, Пермь крайының Барда авылында, Волгоград өлкәсенең кичкенә Чепурники дип атала ул, Оренбург өлкәсенең Татар Каргалысы, Улян өлкәсенең Иске Кулатка авылы шундый шаугыр килеп узды. Менә бүген дә әзерлек бара Сабантуйларга, һәр елны уздыралар, матур бер урын билгеләделәр. Фәнзия Хакимовна менә делегация белән бергә бүген юлга чыгалар. Шунда безнең анда бик милләтпәрвәр татар җанлык Эдуард Анварович Ганиев җитәкчебез бар. Әләзәндә Пенза өлкәсенең, быел инде менә Курган өлкәсенең Әлмән районында. Беренчедән менә шушы Фәнзия Хакимовна әйткән милли төсмерне кертер өчен һәм Сабантуйның чыннан да милли бәйрәм икәнлеген күрсәтер өчен без һәрбер шушы төбәккә аерым районнарны беркетәбез. Безнең федераль Сабантуйга менә Чебоксарга барачак Түбән Кама шәһәре, ул аерым ишек аллары белән татар йортларын алып, bütün орнаментлары, бизәкләрне татар мөхитен булдырыр өчен шул Сабантуйда һәм Кукмара районы беркетелгән безнең Курган өлкәсенең Әлмән районында. Һәм калган Сабантуйларга шулай безнең Татарстан районнары беркетелә. Бу инде безнең гомумән татарны саклау механизмы булып тора бүгенге көндә. Сабантуйна бүгенге көндә гадәти үткәрелеп килүче генә бер бәйрәм буларак карарга ярамый, бигрәк тә шушы төбәкләрдә һәм чит илләрдә. Аерым бер системалы эшнең нәтиҗәсе һәм механизмы булып тора. Рәхмәт. Һәм гафу итегез, өстәп әйтәсем килә, менә федераль Сабантуй аталгач әлбәттә ул делегациялар, без һәр елны быел 63 төбәктән Россия Федерациясының ул аз сан түгел, бүгенге көндә димәк шушы 63 төбәктән татар оешмалары үзәре делегациялар формалаштыра, шул делегациялар катнаша федераль Сабантуйда һәм 32 төбәктән 500 кеше 63 төбәктән федераль Сабантуйга шулай 500 кеше иде, һәм менә 32 төбәктән 500 кеше без бөтен татар конгрессы формалаштыра, бөтен төбәкләрдән бөтен Россия авыл Сабантуйна. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы? Рәхмәт. Берем әлемнә. Шундый Сабантуйлар бармы? Кая, мәсәлән, истән кушылган түгел, мәсәлән, яисә инвестор, фермер оештырган түгел, халык үзе җыелып, әйдәгез менә Тукай заманында кебек, анда йомырка җыйык, булай тектеләйтик дип иткән шундый Сабантуйлар. Әлбәттә, андый Сабантуйлар шактый күп. Ул менә татар авылларында сез беләсезме, дөрес аңларга тиешсез. Инвестор әйдә үткәрик дигән җөмлә, ул бит бөтен кеше үзенең авылындагы инвесторына төбәп кайта микән, юк микән, сырып микән дип куркып утырмый. Инвесторлар белән сүзләр башлана, менә сез бит инде авылны әгәр дә яхшы белсәгез, бүген көндә авылның тотып тора торган, авылның җәмәгатьчелеген тотып тора торган дип әйтик инде. Ике статуслы чара бар. Беренче статусы Сабантуй булса, икенчесе Корбан гаете, мөселман татар авылларында. Корбан гаетенә кайталар һәм Корбан гаетенә минем шу кадәр хәзер гаҗәп үзенчәлекле, аны инде без инде өйрәнә дә башладык. Корбан гаете вакытларында, Ураза гаете вакытларында менә халыкка, авыл белән бергә халык өчен, халыкка дип зиратларга киртәләр генә тоту түгел, чишмәләр генә карау түгел, закат дип Сабантуйда үткәрү мәсьәләсе һәм халык белән бергә уйлыйлар. Халык бүләксез менә шул кадәр матур үтәлә, хәзер кайбер авылларда бүләк җыялар, йомыркасында җыялар. Бүләк җыю дигән вакытта менә шәһри Казан күптән түгел генә интервью алды, анда да миңа шушы сорауларны бирделәр һәм бүләк мәсьәләсе дә шактый үзенчәлекле. Сабантуйга бүләк дигән җөмләдә элек безнең яулыклар, тукымалар булса, бүген көндә яулык тукымалар мәсьәләсе шулай ипләп кенә төшеп калып бара. Чөнки яулык бүген көндә көндәлек яшәештә ул миңа кулланыр өчен о кадәр кирәк түгел, яулыкны булай да ашлардан булай да күп бирәләр. Тукыма белән без беребездә күлмәкләр тыкмыйбыз, әсерен сатып алабыз, ул кыйммәткә төшә. Искиткеч менә покрываллар алып кайталар, микроволновкалар алып кайталар, чәйникләр алып кайталар. Хәтта авыл кешесе үзенең менә авылны тотар өчен 3 баласы булган гаиләләргә кер юу машиналары бүләк иткән ул инвестор түгел. Ул шушы Сабантуйга бүләк алып кайта, атап бүләген алып кайта. Чөнки бу авылдагы менә бу 3 бала, шушы соңгы 3 елда туган 3 бала, авылның тагын ким дигәндә балалар бакчасын тотар өчен, башлангыч мәктәбен тотар өчен, авылдагы 4 кешегә эш тәэмин итәр өчен бу балаларда потенциал бар. Бу авыллар бу турыда да уйлыйлар. Һәм авылларда иң гүзәл бүгенге көндә гаҗәп күренекле, гаҗәп үзенчәлекле, сөендерә торган тагын бер
күренеш бар. Авылда җәмәгатьчелек формалашып ята. Җәмәгать белән бергә хәл итү. Кемнәрдәдер ул мөслимәләр җәмгыяте, кемнәрдәдер ул мәчет картлары, кемнәрдәдер ул мәчет картлары, апалар, интеллигенция һәм авылдан чыгып киткән оныклар да шул исәптән монда тормыйлар. Алар монда җәй көне каникулга кайта торган булганнар. Безнең йорт туган җир дигән җөмлә менә бу ипләп кенә безне шактый татар авыллар бетә дигән шан каккан вакытта менә бу да үзенә күрә бик күренекле, шул ук вакытта перспективалы күренешләр. Бик матур, мәсәлән, мисал өчен китерә алам, әгәр дә сез Атабай авылы Сабантуйда терәлеп кенә тора Лаеш районы. Атабай авылының Сабантуена барсагыз, Атабай авылы Сабантуенда әле хәзердә Нәзир аты дигән төшенчә, Нәзир аты иң соңга килгән атка бүләк бирү традициясе югалмаган. Бирмәсен дә җыялар, йомыркасын да җыялар. Гаҗәп табигый шул кадәр күңелле Сабантуй. Әгәр дә вакытыгыз булса, бик тегмәкмешли борчымыйча гына Сабантуйны оештыручыларны авыл үзе оештыра. Инвесторлары да бар, фермерлары да бар, бүләкләрен дә бирәләр, бирмәсен дә җыялар. Ләкин анда менә күзләрдән яшь китерә торган гадәтләре, элек-электән килгән гадәт, ул соңгы килгән атка бүләк бирү. Аны белмәгән журналист абайларга да өлгерми. Чөнки чабышның алар бит анда гади авылларда ат чабышларын әгәр дә күрсәгез, анда финиш дигән төшенчә ул секунд. Чөнки алар турыга чабалар. Алар круг буенча чапмыйлар. Авыллардагы традицион татар ат чабышы, ул туры юлдан чабу. Әйтик, старт бирелә 8 километр тегендә, алар монда киләләр финишкана. Ул мизгил, ат үтеп кенә китте. Чөнки атны туктатып булмый, атны бит әле куядыр 45 минут суыталар. Шуннан соң гына алар мәйданга килә. Халык белә. Менә мин мәсәлән утырам, мин белмим соңгы атның кайсы булганында. Халык шул арада белә. Менә атка мәйданга 5-6 ат килеп кирде. Беренче атка кул чаптылар, соңгы атка бөтен мәйданда куядыр бер 30-40 хатын кузгалды. Һәрберсенең үзенең әҗере һәм һәрберсенең үзенең нәзере бар. Аларны атыйлар Нәзир аты дип. Андый Сабантуйларыбызда Аллага шөкер бар, күп түгел. Ләкин авылларыбызда Сабантуйлар үткәргәннәрдә шактый матур үтә. Иң бер чыганы, әйткәнемчә, 52% татар авылында Татарстанда Сабантуйлар үтми. Бу 2015 елгы мәгълүмат. 2018гә бәлки ул тагын да арткандыр. Менә өстәп әйтәсе килә, башта әйтелгән рәсми саннар әйтәм бит, ул мәдәният министрлыгы туплаган шушы заявкалар нигезендә генә, график нигезендәге саннар. Сабантуйлар саны ул меңләгән. Менә без әйтәбез 58 төбәктә 30 чит илдә. Аның бик күбесенә бит татар артистлары я тегесе яисә бу эшмәкәр тарафыннан чакырылган, яисә хөкүмәт тарафыннан шушы заявка кертмәгән Сабантуйларда безнең шактый. Шуңа күрә бүгенге көндә без шактый гына әйтергә яратабыз 355 Сабантуй. Татар халкында ул Сабантуй саны бик аз, ул андый гына сан түгел, ул меңләгән Сабантуй. Төбәкләр санынан килгәндә 58 төбәк һәм 30 чит ил. Рәхмәт, сорауларыгыз. Рәхмәт. Без күп кенә җирдә, төрле социаль челтәрләрдә Сабантуйларга бик күп акча китә дигән сүзне күрәбез. Менә Сабантуй чыгымнары бу хезмәт үз-үзен аклыймы? Дәнис, сезгәме? Сез регионнарда һәм федераль Сабантуйларга мөнәсәбәт бирәсезме? Сез менә кайсы Сабантуйлар турында сүз кузгатасыз? Бөтенесенә дә кагылышлы. Ул вакытта мин беренчесенә җавап бирәм. Федераль Сабантуйларга мөнәсәбәтле миңа калса без инде җавап бирдек. Аларның әйтгәндә нинди максатта ничек үткәрелгәннәр чыгымнар. Максаты билгеле һәм чыгымнары беренчедән Татар Конгрессы тарафыннан ул түләнми. Менә мин әйтәм бит, милли төсмерләрне булдыру өчен һәрбер район бара. Район үзенең татар йортын алып бара, ишек алдын алып бара, русча әйткәндә подворьесын, бөтен татар төсмерләрен, татар мөхитен булдырыр өчен. Шуңа күрә ул барысы да Татарстан Республикасы хөкүмәте ярдәмендә юл транспорты, транспорт белән район үзенә ала менә шушы ишек татар йортының һәм калган атрибутларны алып барыр өчен теге я хөкүмәт алар инфраструктураны әзерли. Безнең һәрбер татар оешмасы үз хисабына барып делегациялар формалаштырган вакытта үз чыгымнары белән баралар, урнашалар. Шуңа күрә мин ниндидер бер аерым финансирование турында әйтә алмыйм. Юк, монда бит сүз бара,
Оңлаумча менә Татарстан Республикасы тоткан тырышлык, хезмәт, чыгымнар үз-үзен аклый менә глобаль масштабта караганда сез ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, Әҗере бармы? Чөнки ул бит әлеге дә баягы бер сүздә менә без Фәзилә Хәкимова белән беренчедән менә үзегезгә дә без инде сезне формалаштырып делегациялар составына кертеп барабыз. Һәрбер Сабантуйда Татмедиа да үз көчен куя бу мәсьәләдә. Барып үз күзләре белән караганнан соң һәм менә шушы мөхитне аңлаганнан соң, үзеңдә сиземләгәннән соң гына кайбер Сабантуйларны аңлап була. Ниндидер бер рус мөхитендә 1000 шақырым ераклыкта урнашкан җирлектә гөрләтеп татарның үзебезнең милли Сабантуйы, бөтен татар җәмәгатьчелеген һәм башка милләтләрне үзенә туплаган, һәм шул өлкәләргә дөнья күләм майданда да, һәм Россия күләмендә дә үзеңнең милли бәйрәмне күрсәтү, ул бүгенге көндә беренчедән бөтен халык булдыра да алмый, чөнки милли бәйрәмебез үзебездә Сабантуйы. Юка гына ЮНЕСКО кертү мәсьәләсе тормый бүгенге көндә. Ул эшне дә эшләргә кирәк. Шуңа күрә монда менә бу мәсьәләне башка яктан уйлап аңлап эш итәргә кирәк. Менә бер генә ясылыкны аңлатып китәсем килә. Мәсәлән, әйтик, төбәкләргә, Россия төбәкләрендә булган Сабантуйларга мөнәсәбәтле аларга тоткан Татарстан чыгымнарын без кай вакытта бары тик Сабантуйга бәйле чыгымнар белән генә исәпләргә тырышабыз. Ләкин без беләсез нәрсәне уйларга тиешбез. Дебет белән кредитны балансын тота башласаң, шушы теге яисә бу төбәктә федераль Сабантуй үтеп киткән, яисә быел менә алар хәзер үзләренең шундый зур үзләренең өлкә Сабантуйларын үткәрәләр икән, күп очракта без аңа шул кадәр сөенәбез, хәзер күп очракта әлеге Сабантуйлар өлкәнең мәдәни проектлары сметасында утыра. Бу бер. Икенчесе, кемнәргәдер типографиядә шушының кадәр төбәк акчасына, шушының кадәр китап чыгарырга, әйтгәндә 700 мең акча тотканнар татар китабы чыгарырга. Татар авылларында яши торган шушы эшли торган фольклор төркеменә төбәк акчасына 300 меңгә костюм тиккәннәр. Шушы коллектив Татарстанга яисә башка регионга шушында төбәк акчасына шушында барган. Менә ул татарны танытуның менә нәтиҗәсе, тотылган акчаның нәтиҗәсен, аны бит инде консолидированный совокупный дип әйтегән менә шушы бюджетны утырта башласаң, кемнәрдер вопреки дип әйтәбез кай вакытта, мөмкин булмаган очракта да татар сыйныфлары ачалар. Татар сыйныфы ачу дигән җөмлә, гомум белем бирү мәктәбендә. Ул ничә укытучыны татар телендә укыта торган ничә укытучыны сметага, штатка утыртырга һәм аның еллык бюджетын, еллык финансын исәпләргә кирәк. Шуңа күрә Сабантуйга дип, Сабантуйга барып, Сабантуйны үткәрү һәм партик Сабантуйга ана тотылган чыгымнар белән без аларны бөтенесе шушының исәбендә генә дигән җөмлә ул бик үзен акламый. Ләкин шул вакытта бар бик эффектлы үткәрелгәннәр һәм ул менә ниндидер бер төрле импульс биреп җибәрә дә, теге кайсы берсендә теге физиканың инерция законы кебек, шушы инерция белән утыра да, инерция яңадан бер көчне сорый торганы бар. Төбәк белән төбәк арасында аермалар. Ләкин менә күп очракта, бигрәк тә федераль Сабантуйлардан соң Татарстан белән теге яисә бу субъект арасындагы килешүләрне ачып карасагыз, анда керткән үзгәрешләрне карасагыз, анда Татарстан кай вакытта дип әйтгәндә, икътисади якта сәүдә итүгә мөнәсәбәтле, татар товарларын анда чыгаруга мөнәсәбәтле отыштарак кала дигән җөмләне әйтәсем килә. Әлбәттә безгә татар җитештергән, Татарстан җитештергән продукцияны анда илтү, үзебезнең республиканың валовый продуктын да арттыру дигән җөмләләр бар. Шуңа күрә сез аны мәдәни дип кенә карарга тиеш түгелсез. Аның бар менә шундый глобаль масштаблы олгарак бара торган менә шундый шактый киңрәк глобальрак максатлы. Шуңа күрә әзерлек тә алдан башлана. Менә теге исә бу төбәктә Сабантуйны уздыру, ул менә бүген билгеләдем дә, иртәгә Сабантуйга чыгабыз түгел. Ул алдан әзерләнеп, шушы өлкә бюджетына акчалар салынып, сез шуны онытмагыз, кабул итүче як дигән сүз бар. Шушы кабул итүче як иң беренче инфраструктура турысында калганында әзерләя. Татарстан инде әлбәттә артистлар белән, районнар белән, калган мәсьәләләр белән ярдәм итә. Һәм ул инфраструктура гадәттә татар өчен кала. Әлбәттә. Рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын тәмамлыйбыз. Һәм хөрмәтле журналистлар, без сезне шулай ук чакырып калабыз. Шушы Сабантуйларда катнашып, үз күзләрегез белән күреп, никадәр дәрәҗәдә
ұйыштырылуын қарап өзіңіздің бейлеріңіздің де берер үшін міне бигерәк федераль сабантуйға Татмедиа белән бергәллектә инде сез барасыз бөтен Россия авыл сабантуйына делегацияны біз формалаштырабыз. Шуңа күрә менә 14 июль көне Курган өлкәсе Әлмән районына планлаштырып торуыгызны сорар идек. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Бар менә моны фотога төшерәсезме?